Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Гаражны сүтәргә, арканы азат итәргә суд Зяб бистәсендәге законсыз корылманы сүтү турында карар кабул итте. Йөрергә мөмкин түгел, җирасты кишүе шугалакка үрелде. Шәһәрдәшләр энергетик мәдәният йорты тукталышындагы җирасты кишүенең торышын азарлана. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шауда узган тәулектән коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 18335 очрагы билгеле. Аларның 15029 терелгән, бире узган тәулектә. Күп балалы гаиләләргә түләнүче пособие күләме артачак, түләүләр 3 баскычлы булачак. Стандарт пособие күләме әлегә элекке дәрәҗәдә кала. Акчаларны элекке кебек үк түбән керемле гаиләләр алачак. Агымдагы елда түләүләр 5651 сумны тәшкил итәчәк. Әгәр дә әлеге пособие бер кешегә яшәү минимумы дәрәҗәсендә керемне тәэмин итәргә мөмкинлек бирми икән, ул инде 50% итеп түгел, төбәк яшәү минимумының 75% күләмендә түләнәчәк. Әгәр дә суммадан ярдәм итмәсә, төбәк балалар минимумының 100%-ын, ягъни 11303 сум түләячәкләр. Яңа кагыйдәләр буенча түләү агымдагы елның 1 апреленнән соң гына исәпләнәчәк. Нәкъ шул көннән башлап югары пособие алуга гариза бирергә мөмкин. Эчке эшләр министрлыгы Россиялеләр өчен электрон паспорты кертергә планлаштырган онлайн таныклыкка күчү 2021-2023 елларга цифрлы трансформация программасы буенча үткәреләчәк. Россия чит ил гражданнары өчен дә шәхесен раслаучы электрон документка һәм мобиль кушымтага күчү өстендә эшлибез, дип белдерде Эчке эшләр министрлыгы башлыгы Владимир Колокольцев. Заманча технологияләр кертү ведомствоның мөһим бурычларының берсе булып тора. Зәб бистәсендәге күп фатирлы йортның берсендә урнашкан аркадагы шәхси гаражны сүтәргә кирәк. Түбән Кама шәһәр суды прокуратура тикшерүеннән соң шундый карар кабул итте. Гараж 10 ел элек булдырылган һәм хәзер генә ул корылма законсыз дип табылган. Толырак алдагы материалыбызда. Аркада урнашкан гараж җирле халыкка комачауламый, оның ярдәмендә ишек алдында җилдә йөрми, балаларга да куркынычсызрак дип аңлата шәһәрдәшләр. Күп фатирлы йортта яшәүчеләрне әлеге гараж бөтенләй борчымый. Мне не мешает. Вот эти вот 3 у нас открытые сквозные проходы. Удобно. Может, те, кто там живет, им может неудобно. Ну, плюсы только в одном, что здесь не сквозит. Здесь детки играют. Пускай, что такого. То есть вы ничего такого? Ничего против я не имею даже. Удобнее даже. Вот сами посудите. Вот смотрите, машина вылетает, детская площадка. Дети ничего не понимают. Вот же. Так что нормально. Вы бы хотели, чтобы... Пускай остается. И ветер, вот сквозняки, видите, насквозь бы летал, а здесь нет ветра. Исегезгә төшерәбез, без бу гараж турында сезгә узган елның җәендә сөйләдек. Ул чакта җирле халык арканы ябуны яклап, анда еш кына эшәргә яратучылар җыелуын әйткән иде. Идарәче компаниядә гараж төзүнең законлы булуын аңлаттылар. Әмма шул ук җәйдә прокуратура әлеге факт буенча тикшерү оештырды. Нәтиҗәдә күзәтчелек ведомствосы гаражны законсыз төзелеш дип таныды һәм суд аны бетерү турында карар чыгарды. Суд постановил признать недействительным протокол общего собрания, так же, как и постановление исполнительного комитета города о согласовании проекта, разрешение на строительство и ввод объекта в эксплуатацию. Право собственности владельцев прекращено. Кроме этого, собственников объекта обязали устранить препятствия в пользовании общим имуществом дома. Корылманы сүтү объект хуҗасына йөкләнгән, шул ук вакытта аның миллектә хокукы бетерелгән. Шуңа да карамасан хуҗа әле апелляция судында шикаят бирә ала. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кощеев, Яңалыклар. Йөрергә мөмкин түгел, җирасты кишүе шугалакка үрелде. Чаллытованың кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Урамда җылы, кичкә таба кабаты суыта. Шәһәрдәшләребез сүзләренә караганда, алар травмпунктның пациентлары булырга теләмиләр. Энергетик мәдәният йорты тукталышында җирасты кишүе өчен кем җавап бирә дип кызыксына чалалар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты.
Энергетик мәдәният йорты тукталышында җир асты кичү өчен каршылыклар полосасына әверелде ди шәһәрдәшләр. Бирдә сак булырга кирәк. Баскычлар тойга аяк асты бөтенләй шугалакны хәтерләтә. Шәһәрнең иске өлешендә яшәүчеләр коммуналь хезмәтләрне әлеге җир асты кичүенә игътибар итәргә чакыра. Очень скользко. Еле-еле надо ходить, держаться за стены. Нам под 70 лет. Есть старше нас 80-летние бабушки проходят подземку. Здесь ходить невозможно. Разобьешься, все кости переломаешь. Вообще нереально вообще ходить здесь. Я не знаю, как люди вон все ходят, скользят. Энергетик мәдәният йорты тукталышындагы җир асты кичү ремонт көтә, ләкин аның кайчан булачагы билгеле түгел. Бу тәртипкә китергә кирәк булган бердән-бер җир асты юлы түгел. Шундый ук проблема район башкарма комитеты һәм йорт төзүчеләр тукталышында да бар. Аларда чауларны шотнаган зиварлар һәм түшәмнәр, асылынып торучы чыбыклар, җимерелгән баскычлар һәм ташландык сәүдә нокталары каршы ала. Капитальный ремонт указанных подземных пешеходных переходов будет рассмотрен при выделении соответствующего финансирования. Текущий ремонт проводится ежегодно. Шәһәр халкына узак көтелгән җир асты кичү юлларын капиталь төзекләндерү тиздән булыр дип өметләнәсе генә кала. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема борчыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Мәктәпләрдә чыгарылыш сыйныфлары өчен имтиханнар расписаниесе билгеле. Россия Мәгариф министрлыгы һәм Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек итү буенча федераль хезмәт 2021 елга БДИ һәм ТДИ расписаниесе проектларын чыгарды. Быел БДИны югары уку йортларына керүче 11 сыйныф укучылары тапшыра. 9 сыйныф укучылары бары тик 2 фәннән рус һәм математика буенча төп дәүләт имтиханын, ягъни ТДИ бирә. Имтиханнар тапшыру расписаниесе сезнең экраннарда. Бүгінгі шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку «Леспром. Деревообработка, мебель, станки и инструменты» с 10 по 13 марта в ВЦ «Экспокама». Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор». Аттестационный пункт «Надежность». Проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20. Гинеколог плюс УЗИ или мазки со скидкой до 35%. Альфа-клиник. Интимное восстановление после родов и при возрастных изменениях. 200 ровно 222.